ишеттек тавышлар коридордан, ишекне ачтык та бит инде, карыйбыз, анда төтен бер yerdə күренми. Камил Төхвәтуллин кичә кибеткә барырга чыккач, төтен исен сизеп ала. Башта лампочкадан килә дип уйлый. Янгын башлануын башка егет-кызлардан ишетә. Документларны җыйдык, бөтенебез әзерләндек, киендек, утны сүндердек, ишекне ачтык, авызны капладык та, иелдек тә инде чыгып чыктык. Единственное, что я схватила, это ноутбук, потому Наталья Лапина да ничек чыгып йөгергәнен хәтерләми. Алар яшәгән бүлмәгә зыян килмәгән. Бүген барысында әйберләрен җыю өчен эшкә керттеләр. я слышала лишь только attention please из-за общей сигнализации. Мин янгын чыгу турында хәбәр итүче җайланма тавышын ишетеп алдым. Шунда ук дус кызларым белән әйберләрне җыеп урамга чыктык. Менә ул янгын чыккан бүлмә. Хәзер биредә бөтен нәрсә корымга баткан, төтен исе килеп тора. Бүлмәдә 3 кыз яшәгән. Бәхеткә янгын чыккан вакытта алар бүлмәдә булмыйлар. Оповещение башланды, без шуны ишетеп, сразу чыктык. Безнең әйберләргә зыян килмәде. Гадәттән тыш хәл булган 3нче катта 48 бүлмә бар. Барлык хезмәтләрнең вакытында килүе утны зурга җибәрми. По предварительным оценкам Беренчел мәгълүмат буенча янгын электр чыбыклары төзексез булганга күрә килеп чыккан булырга мөмкин. Якынча сәбәбе электр җиһазларын куллану кагыйдәләрен бузу. Әлегә тикшерү бара. Предполагаемые причины пожара – нарушение правил устройства и эксплуатации электрооборудования. Әлеге тулай торакта 363 студент яшәгән. Кичә бүлмәләренә зыян килгән 49 кешене КФУның башка тулай торакларына күчерәләр. Кемнәрдер монда ук үз бүлмәләрендә калам, кайберәүләре туганнарына киткән. Большого какого-либо такого ущерба нет. Тулай торакка зур зыян килмәде. Бер бүлмә янында анда яшәүчеләр исән сау. Хәзер ул бүлмә төзекләндереләчәк. Ректор карары буенча янган бүлмәдә яшәгән студентларның өчесенә дә 100 мең сум күләмендә материаль ярдәм биреләчәк. Тулай торак хезмәткәрләре тарафыннан барысы да вакытында эшләнгән. Әлеге бина 1962 елда ук төзелгән. Ул югары уку йортының капиталь төзекләндерү программасына кертелгән. Монда эшне ноябрьдә башларга тиеш булалар. Студентларга бу хакта сентябрьдә хәбәр ителгән. Шуңа күрә алар башка тулай торакларга күчәргә тиеш була. Инзилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.